менің өзімнің шундай тормышымда неде ситуация бар еді, мен бір қызышы еді. Һәм мен ничектер шунда өзім сезмеше де шундай темаға кеттім, что алар кіші қылашалар, ну, алар киімсіз бетінде киетлерде. Мен шул келеш аларны ясадым енді кіші қылашқанны. И 2 ел өткеш, теге кіші кімге ошады бір таныш, ол рәсімді менен сұрап, мен аларны ничектер шундай товарларға айландырашакмын. Может, открыткалар ясашакмын, может, теге футболкаларға бастырашакмын. Имеш бұл менен аның өзіне бирушый, һәм ул ышана, что ул ниндидер шундай кешеләргә может кызыксыну ятачак да. Минем өчен ул шул теге, белмим, 50ләп, 60лап рәсем арасында бер рәсем инде. Мен аны бер ниндидер шундай аерып тора, шундай ниндидер скандальный булыр дип уйламадым. Ну, анан соң инде менә шул скандал килеп чыкты. Менә мин сиздем инде, что бу тема шундай ничектер, ну, былай да аңларга була. Ниндидер менә сызыкны үткәч, ул чынлап та менә кешеләрнең инде аны башкача аңлый алалар. Һәм, ну, минем өчен ул барыбер шундай теге уңыш булып, ну, үзенчә уңыш та инде, ну, үзенчә инде теге шундай казус ниндидер, юмористик бер ситуация. Мин бер ясаны ясадым, килеп чыкты әллә нинди нәрсә теге башкача. Элек мен аны шундай күбрәк традицион рәвештә ясый идем. Анан соң каядыр ниндидер татар мультигында аны бер күзле итеп күрдем дә, шуннан бер күзле итеп ясый башладым. Мен теге күбрәк шундай сихерлегә ошаганрак булып тоела. Менә шул теманы мен кызыксына башладым, кайчан безнең чәчәкләр бәйрәме була. Азатлык мәйданында. Һәм анда ел сайын Пүрәле, Суанасы, Тукай темасы чәчәкләрдән, агачлардан ясыйлар. Ничектер үзенә ямсыз да, ничектер мотор да булып күренәләр. Сканерга кертәм дә, компьютерга кертәм инде шул кул белән ясалган рәсемне, мен аны төсләргә буйым. Күбрәк аларны теге музыка карауларында уйнаганны ясый башладым, ничектер шундай скейтларда шуганны, инде шундай теге смартфоннар кулында тота торган. Әгәр дә мин шундай традицион рәвештә ясасам, әллә нинди теге дөрес итеп, теге ничек кешеләр көтәләр, шулай ясасам, ул мәзәк булып ишетелсә дә, ну, беркемгә дә кирәк түгел.